Евровидение әлбәттә инде бүгенге көндә ул тавыш бирүләр, ниндидер сәяси күзлектән чыккан мәсьәләләрне күздә тота. Бу сәяси мәсьәләләрне ачыклау проекты җыр бәйрәме булмады минемчә. Менә син Украина җиңдисең, менә Украина нәрсә өчен җиңде? Безнең Лазарев ничек шалт чиккән малай шикелле ничек матур җырлады, матур бийде, аның тавышы малай. Бөтен Европада жаңа голосовать итте. Аның спецификларын карасаң, мен малай башым китеп карамый икән. Мәйтәм бу балакай мәйтәм ничек барып төшмәй икән шунда дип карап утырам. Хәтта Украина кыйнды. Бер дерево чыкты да инде шунда. Ну, ладно инде, дерево жизни. Минемчә политика бу нигедләр. Менә мин беренче урынга Лазаревны куяр идем. Но икенче урында инде менә Украина җырчысы Джамаловны. Вот аның тавышы бар. Әйбәт җырлады. Эффектлар буенча Лазарев әйбәтрәк бит инде. Менә Джамалы бер урында басып кына җырлады. Ул миңа калса Евровидение өчен беренче урынлык түгел. Но беренче урында әлбәттә инде безнең Лазарев булырга тиеш. Монара кадәр Джамалны ишеткәнем бар иде, әмма җырларын ишеткәнем юк иде. Аның әле Кырым татар икәнен белгәч, бик тә сөендем, бик тә шатландым. Инде Лазаревның беренче урын алмау әлбәттә аяныч, әмма дә ләкин Кырым татары беренче урын алгач, үзенә күрә бер сөенеч. Шикәйтем, әгәр дә Лазарев та Кырым татары да беренче урын алмаса, алай әлбәттә аяныч булган булыр иде. Булай Джамалның беренче урын алуы әлбәттә инде бик зур шатлык. Юк, минемчә иң әйбәт җырлаучы булганда Австралиянеке, диме? Халыкка ошаучы иң Лазарев идеме? Сергей Лазарев. Югары тавыш алучы Австралия иде. Сергей абый Лазарев түгел иде.